Пенза өлкәсендә урнашкан Олы Труев авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Ибраева Халида Хөсәен кызы бүген 85 яшьлек юбилейлы тулган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны бар бала оныклары һәм оныкчалары котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле фәрештәбез бүген үзенең картлыгының түренә аяк атлап горур килеш керә. Билгеле булганча, әниебезнең бала чагы, аннары үсмер еллары да сугыш һәм сугыштан соң булган әче һәм авыр вакытка туры килә. Шуңадыр аның холкы ныгып, пәйгамбәрләр сабырлыгына ия булган кеше булып җитешә ул. Бер генә көндә намуслы хезмәттән баш тартмаган әниебез башлап Евлашево совхозында, аннары 1980 елдан алып лаеклы ялга чыкканчы Кузнецк шәһәренең приборлар һәм ферритлар заводында тырышып эшли. Әмма иң олы ирешкән биеклеге дип ул үзенең гаиләсен һәм яратып тәрбияләгән балаларын саный. Әйтергә кирәк, әтиебез белән 1966 елда кушылып, алар якты дөньяга 3 кызларын һәм 2 улларын тудырып, тәртипле итеп тәрбияләп үстерәләр. Без бишәү һәм янәшәбездә әниемнең племянницасы да язмыш сылтавы буенча безнең белән бергә үсте. Алтыбызны да тигез күреп, барыбызны да яратып, иркәләргә, назларга вакытын тапты ул. Бүген аның алда башыбызны иеп, олы рәхмәтләребезне укысыбыз килә. Картлык көннәрен әнкәй 10 оныгы һәм 4 оныкчасы янәшәсендә үткәрә. Барысы да алар әбиләрен үлеп яраталар. Башкача булмый да. Аны яратмыйча булдырып булмый. Мәрхәмәтле, тырыш, сабыр һәм тыйнак булган сөеклебез бүген дә тик торасы килми. Дугаларын укып, безгә хәерле, бәрәкәтле гомерләр сорый. Бу галәмдә миллионлаган кеше арасында да без үзебезне бәхетлеләрнең берәүләре дип саныйбыз. Чөнки безгә Аллага шөкер иң аңлаучан, иң назлы, әллә нинди сихри тылсымга ия, җылы күңелле ана бүләк ителгән күкләрдән. Йокысыз төннәрне күп күрергә туры килгәндер аңа безнең аркылы. Ләкин барысында ул оныткан кебек яши. Мең рәхмәт сиңа, газизыбыз. Бүген юбилееңдә сиңа рәхмәт сүзләреннән башка озын, саулыклы гомер телибез. Чөнки син янәшәбездә булсаң, без дә бәхетле яшәрбез. Рәхмәт сиңа, әниебез, әбекәебез, төн йокыларыңны йокламыйча безне иркәләп үстерүеңә, олы тормышка басарга ярдәм итүеңә. Күзләреңдәге бәхет ышкыннарын саклап кал. Ходай сиңа озын гомер бирсен. Син безнең гаиләбезнең төп җылылык чыганагы. Һәр иртәң синең кояшлы булсын. Нык сәламәтлек һәм иминлек, хыялланырга һәм үз хыялларыңны тормышка ашырырга көч һәм теләк телибез. Син безнең бик сабыр һәм көчле шәхес. Бер кайчан да тормыштан уфтанмыйсың. Бу изге эшләрең өчен меңләгән саваплар сиңа насыйп булсын. Котлы булсын, әнкәй, туган көнең. Сәламәтлек бездән шул теләк. Саулык булса җирдә бар да була. Бу дөньяга тагын ни кирәк? Төрле чакны күргәнсеңдер, әни, йөрәгеңдә күптер ярада. Киңәшчебез, терәгебез булып озак яшә безнең арада. Иртә таңда чыккан кояш көн дә сиңа бәхет китерсен. Матур булсын синең тормыш юлың, кайгы җиле бер дә төшмәсен. Юбилееңдә изге, матур хисләр күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын йөрәктән, барыбыз да бергә җыелып. Хөрмәтле Халида Хөсәеновна, бар теләкләргә дә ихластан кушылып бүләккә матур җыр юллыйбыз. Юбилеегыз котлы булсын. Без сине котларга, куаналар барча балаларың, синең белән бергә булганга. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, улылыйбыз бүген сине. Безгә гомер биргән бөек
Бар балаңа жете жылылығың, изгілікке тулы көңілің. Яшәү еме биресінің күзләр, зур көчләргә ия һәр сүзең. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Нақшылда юмарта синәни, гаделдә син туры сүзледе. Көчле рухлы газиз әни дә син, киң күңелле гүзәл нәнәйдә. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Бар баланың игелеген күреп, бала койгылары күрмичә, озак еллар безне шатландырып, исән имин әни син яшә. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә